Термин механика применялся еще в античном мире. Античный мир – это Древняя Греция, Древний Рим. То есть до нашей эры. То есть по христианскому календарю это до Рождества Христова, говорят. Происходит от древнегреческого слова «механия». Относился к различным механизмам. Подъемные и метательные машины и тому подобное. В настоящее время название механика распространяется на науку о всех видах механического движения, то есть движение, с которым мы имеем дело в повседневной жизни и воспринимаем как движение нашими органами чувств. Урамда ереше бүтін машиналарда, механик харакетте, самолетларда, жел ескенде бұтақтар сілкіне, бұлытлар еріліп бүтінесе, бұлар міне біз нәрсені көз білен көребіз, өзіміз харакет деп қабыл етеміз, бұл механик харакет. Барысы да, бүтінесі де. Біз енді нәрсені көрмейбіз, міне біз электр тогының бет харакетін көрмейбіз, ансы енді бүтін нәрсенің. Уже в эпохе неолита, неолит это значит, поздний каменный век, и бронзового века появилось колесо. Несколько позже начали применять рычаг и наклонную плоскость. Рычаг и клин регулярно применялись при строительных работах. На сооружение пирамиды Хеопса, Хуфу, пошло 23 миллиона 300 тысяч каменных блоков, средний вес которых 2,5 тонны. При сооружении храмов статуй вес отдельных элементов достигал десятков и даже сотен тонн. Их нужно было оторвать от породы, доставить на строительную площадку и установить на место. Полагают, что для этих целей применялись клин, салазки, наклонная плоскость, рычаг. Однако до нас не дошел ни один древнеегипетский или вавилонский текст с описанием действия таких машин. Машина – это механизм или сочетание механизмов. Поэтому полагают, что в это время результат практического опыта не подвергались теоретической обработке. Мне да, это бутик, талон брас. Мне был ауышьясылық. Мы жесем біз аны орысша тело деп енді аның ауырлығы. Егер біз аны ауышьясылықтан шушы биіктікке көтеруге тілесек, біздің жол ұзыная, өтесі жоқ, міне, өтесі жоқ. Біз мындан көтерсек, шараны ғана көтередік. Мында бізге көтеруге керек мына барған. Әмді де лекен бізге қарсы тұра тұрған күш кішірейе. Мұнысы басым, бұл ясылыққа басым, ол бізге мешайт етмей. Қарсы келмей. Шуңа көре өзіңіз білесіз, біз көбіміз ауылдан шыққан кісілер. Мәселен, ауыл жерінде үй салғанда да бөрінелеріне үске іріктеріне көтергенде енді қояларында яқшы ғана сондай бұрыстар. Сол бұрыстардан кімдер астан өте, кімдер бау білен үстен тартайын. Солай бей. Ана бет қыраннар жоқ енді ауыл жерінде, әлікке бігірек те. Мына ойлылар пирамидаларын сөзгенде шушы нені яссылықны бет kullanғандар деп ойлылар. Ауырлықларını үске мінгіріп өсе. Анан соң тағын әзіріп барай қалды. Мына бұсы ыршақ енді, ыршақ. Мұның мағынасы нәрседе? Мына бұл күшке қарағанда шының қадар кішірек бұла. Нешік мына бұл еңсеге қарағанда кішірек. Аны біз айтамыз обратно пропорционально дейік. Біз, мәселен, мұнда бұл болса 1 метр, бұл болса 10 метр. Біз мұнда 10 килограмм білен 100 килограммны көшір аламыз. Ұршақ білен 100 килограмм. Аны сіз, біз енді аны өзіміз төлі неден шығып білеміз, тәжірибеден бұрынелеріне көшіріп еткенде, орман жерінде болсын, ұршақ білен шолай аны астына тұрып көшірәбіз бейтінде. Бұл ұршақ
Инде элекке заманнардан билгеле булган ул. Менә бу шавыштырманы да греклар уже белгәннәр моны. Менә моның тапкырчыгы, моның тапкырчыгына тигез. Аннан соң әйтәләр, золотое правило механики. Во сколько раз выиграешь в силе, во столько раз проиграешь в пути. То есть күпмебез көчтә отсак, юлда торабыз. Менә бу рычагта да күренә ул, теге авыш ясылыкта да күренә ул. Тагын күчегә бераз. Менә туктагы, менә моны әйтәләр, это правило разложения сил, значит, по направлениям. Моны борынгы греклар да белгәннәр дип әйтәләр. Вавилонда да белгәннәр дип. Көчне таркату һәм шул вакытта тизлекне таркату. Мәсәлән, менә бу көчне параллель кавыдасы буенча таркатып була. Менә бу ике көчкә. Мәсәлән, бу көчне алып ташласак, бу ике көч кенә калса, шул эффект кала инде монда. Что бу көч бар, что булар икесе. Суммасы дип әйтәләр, сумма. Монда нәрсә әйтәсе килә? Менә әйтик, uzun gına bağınalar basıp tura, alarga ilingen timir çubuk. Şul timir çubukka ırgıtıp tartsak, bizden köş büyük küp bulmazqa mümkün bizden köş. Mına bu, biz tarta turgan astan. Timir çubuklarını biz tartabız, mına bunu küçler bile. Mına küp bu tartımız zorlak. Timir çubuklar şul kadar zorlak küçlü suzlaşak. Әле аның тагын бер не бар тәсире. Менә бу биеклектә, менә моннан перпендикуляр төшсәк. Менә бу ноктага караса момент туа. Ул момент бу багананы аударга тырыша. Шуңа күрә монда әс көч куеп, зур гына баганаларны аударып була. Ну, урман җирендә тәҗрибәдән чыгып агач аударганда инде бер якка менә без инде үзебез дә шул анышлар агач башына менеп бау бәйли торганнар, ул бауны значит кемдер тартып торганда, кайсы якка барасың килә, шунда значит аны искәрәк менеп бәйлиләр икән, шулай бит. Искәрәк менеп, әзенә кичкәндә аны аударып була. Тагын кичегә. Менә бу тәгәрмәч таштан ясалган күрәсез, тарих. Инде бу борынгыларга билгеле булган дип әйтәләр. Тагын шунысын әйтеп үтәргә кирәк. Американы ачкач, Америкада индеецларга билгеле булмаган дип әйтәләр. Аларга тәгәрмәч билгеле булмаган. Ул бит инде 1500 еллар Казанны алган елларда ачканнар бит Американың да. Менә нәрсәгә билгеле түгел, каядыр табигатьтә аның ни юк, мисалы юк дип әйтәләр тәгәрмәчнең. Шул вакытта тагын әйтеп үтәргә кирәк, табигатьтә бары мисалы бар дип уйлыйм мин. Чөнки еланнар, оказывается, бу нидә, чүлдә тәгәрәп төшкәндә кыйрыгын куып, тәгәрмәч шикелле тәгәрәп төшә икән, аска таба. Тизрәк төшү өчен. Аннан соң теге ничек дип әйтәләр аны, значит, татарчасын онытып җибәрдем. Перекати поле. Шулда бит инде тәгәрәп йөри бит инде үсемлекләр шулай итеп. Шул тәгәрәп йөрүгә мисаллар булган кешеләр аны кандыр, аннан соң ну беренә тәгәрәткәннәр дип әйткән, шуннан тәгәрмәчкә килгәннәр дип уйларга була. Аннан соң менә икенче рәсемдә күрсәтелгән инде ничектер монда пирамида баташканнар Мисырда рычаг белән күтәреп әйтик. Монсы аның Архимед уйлап тапкан нәрсә винт. Ул суны өскә күтәрү өчен кулланылган. Бусысы татарча шигырь дип аталган город. Авыз җирендә кыйган су чыгарганда шылбырны тәүбитне. Менә шундый нәрсә. Аны кулланганнар йөкләрне өскә күтәрү өчен дә, аннан соң горизонталь юнәлештә күчереп йөртү өчен дә.
Чөнки монда бу зуң гына еңселәр, алар зур көчлеләр, алар тарту көче. Чөнки шылбыр әйтик, канат шунда итә. В общем, монда эффект примерно шундай. Менә рульдә йөрисез бит сез. Рульнең диаметры ничек зуррак, сезгә әйләндерергә җиңелрәк. Әгәр рульнең кечкенә генә булса, әйләнәсе, аны борырга авыр булыр. Шул нәрсә. Тагын нәрсә, менә күчегәле тагын мондарак. Менә бу су тегермәннәрендә кулланыла торган су тегермәч инде. Монысы щелячная передача, монда насос, монысы полиспас. Полиспас инде ул блоклар системасы. Шулай ук йөк күтәрү өчен кулланылган, әч көч куеп, зур йөкләрне күтәрү өчен. Тагын күчегәл тагын бар. Ярый, монда туктап торыйк әзрәк. Менә шул вакытта әйтеп үтелә, кешеләр җиргә генә карамаганнар. Әлеге заманда алар күккә дә караганнар. Күккә караганнар да ничек менә анда алар уйлаганнар, җир тирәсендә бөтенсе күтәрелә дип. Айда, йолдызлар да, кояш та. И шул хәрәкәтне дә алар күзәткәннәр һәм үзләренчә ничектер теркәп аны аңлатырга тырышканнар. Ул юнәлештә Вавилонда ук дип әйтелә. Вавилон ул бит инде менә бу Грецияларга кадәр шул бәлкем Фиргавеннар заманына кадәр булгандыр, тарих буенча шул вакытта ук йолдызларны күзәтү булган. Аларны, значит, язу булган, ничек алар хәрәкәт итәләр. Һәм шунда ук теорияларда әзрәк уйлап таба башлаганнар, шуларны аңлату өчен, үзләренчә. Теория татарча назари дип әйтәбез инде. Практика гамәли дип шулай бит. Назари дигәч аңламаска да мөмкин. Теориялар булган шундай. Крышевые клины в эллинистическую эпоху, это Древняя Греция, начало 4-3 веков до нашей эры, добавляются блок и винт. Греки и римляне применяли ворот для подъема и горизонтального перемещения тяжестей. Появились водяное колесо, червячные передачи, насос, полиспас. Военное дело. В V веке до нашей эры в афинской армии применялись тараны. Вот таран перед вами, значит. Тараны применялись они для того, чтобы разрушать стены, разрушать ворота крепостей и так далее. Гигантских размеров тараны применялись. Для метания больших стрел пользовались катапультами. Катапульты, мында кайда ул? Ана, өстә катапульта. Таш ыргыту өчен, аннан соң шулай ук зур уклар ясап ата торган булганнар. Полибол для непрерывного метания стрел. Пулемет шикелле нәрсә уйлап тапканнар әле. Уклар ату өчен. Менә бер туктаусыз укларны әйләндереп тора, уклар очып чыгып торганнар, да? Шундый нәрсә уйлап тапканнар. Монда ул катлаулырак, моны аңлату кыен. Менә бу полибол дигән нәрсә. Ну, аны кинофильмнарда күрсәтәләр. Пулеметның прототипы был. Баллиста для метания камней. Вот баллиста тоже күрсәтелгән, ана. Монда ничек дип әйтик. Мала чагында, ну, рогатка шикелле нәрсә. Зур рогатка. Шуны ташны куялар монда, әйтик. Андан ышкындырып җибәрә, аны тегендә ыргыта. Даже существовали прицельные приспособления и устройства для изменения траектории снарядов.
Менә армияда хезмәт иткән кешеләр белә инде. Артиллериядә бигрәк прицельные приспособления. Алар бит бердән ераклыкны, икенчедән юнәлешне үзгәртү өчен, кая мин синтезлисең, шунда снаряд кисен өчен куллана торган нәрсә. Менә шуларны кулланганнар, шундый нәрсә уйлап тапканнар. Борынгы кешеләр. Ремесленное производство, механические приспособления, хитроумные устройства для поднятия и перемещения тяжестей, в ткацком, гончарном, ювелирном деле и так далее. Торговля, весы и безмены самых разнообразных конструкций. Вот безмены кусатып говорили, мы браздан безмен баранны, так? Менә әле без мола чагында авылда куллана торган безмен. Шул ук рычаг системасы инде монда. Менә монда иңсә S, менә бу иңсә S, ә менә монда күчереп йөрткәндә иңсә зурая. Шуңа күрә менә бу гир белән мондагы гир 1 килограмм булса, 10 килограммга кадәр әйтгәндә әйберне үлчәп була төгәл итеп. В античной механике, наряду со стихийным применением результатов многовекового практического опыта, появляются и механические теории. Менә хәзер әйтеп үтәргә кирәк, хәзер механика үзенең эченә ала. Теоретик механиканы, каты җисемнәр механикасын, аннан соң сыекчалар механика, аэрогидравлик механика дип әйтәләр. Механиканың сүзләре күп хәзер. Шуның менә без инде монда тукталып үтәрбез теге механика твердого тела. Вузларда үтәләр теоретик механика дип. Аның эш өлеше бар. Беренчесе аның статика дип атала, ул механиканың менә өйрәнә ул җисемнәрнең тигезләнеш халәтен торуы ничек. Менә шушы йортны салганда да ул тигезләнеш халәтендә торсын өчен ниндидер тигезләмәләрне тикшереп карап үтәр өчен аның тәэмин итәргә. Чөнки теләсәнчә куеп конструкцияларны алар тигезләнеш халәтендә булачак түгел. Аларны исәплиләр. Статика. Менә бу баганаларны, колонналарны әйтик, мондагы цемент плиталарны битнесен исәпләп карыйлар. Шул урындыкны да ясаганда кеше мәтәлеп китмәсен өчен аны исәпләп карар кирәк. Ничек ул китә. Аннан соң бар икенче аның бүлемдәсе кинематика дип атала. Анда инде тизлекне, тизләнешне һәм хәрәкәтне өйрәнәләр. Сәбәпне ачыкламыйча. Сәбәп турында уйламыйлар. Өченче бүлемдәсе аның динамика өйрәнә. Сәбәпне ачыкларга җыйнау. Көч белән хәрәкәтнең бәйләнешен. Монда динамиканы өйрәнгән вакытта инде статикада да Ньютон законнары, иш закон бар анда. Ньютонның шулар аның нигезен тәшкил итә бу теоретик механиканың. Беренче законы инерция законы. Әгәр җисемгә көч тәэсир итмәсә, бернинди көч тәэсир итмәсә, бу равномерно, параллельно будет двигаться бесконечно, так? Икенчесе аның ускорение прямо пропорционально силе, обратно пропорционально массе. То есть көч белән тизләнеш бәйләнә, масса бәйләнә, анда тигезләмә бар. Беренчесендә тигезләмә юк, икенчесендә формула бар. Өченчесендә формула юк тагын. Анда әйтелә, противодействие равняется действию. Менә бер җисем берсенә тәэсир итсә, тегесе дә аңа шундый көч белән тәэсир итә. Менә шушы өч нәрсә тора. Менә шушы өч нәрсәгә бик авырлык белән килгәннәр элекке заман галимнәре. Статиканы алар более-менее менә бу әйтик кинематиканы аңлатырга тырышканнар. Архимедтан да. А динамиканы аңлатыр өчен аларны көч итмәгән. Шул ук менә әйтик Аристотель аңлатып маташкан. Әмма дә ләкин аларны ничек бала-чага шикелләргә аңлаталар, так? Хәрәкәт итүнең сәбәбе. Менә, например, Аристотель, аннан да бик галим безнең тарафтан танылмый, грекларда.
Ол бек ең бүйік ғылымдарына саналады. Ол физика, метафизика деген китапларында нәрсе понимает движение в широком смысле слова, как изменение вообще. Материи чуждо самодвижение. Аристотель различает два вида движения. Естественное, например, тела падают на землю самостоятельно, стремясь к своим естественным местам, и насильственное, например, подъем груза на высоту. Сила для Аристотеля – причина движения, и она должна непрерывно поддерживать движение. С прекращением причины прекращается ее следствие. Догма средневековой науки идет от Аристотеля. Он считал, что из двух тел одинакового объема и формы падает в воздухе быстрее то, у которого больше тяжесть. Мында Аристотель өткенде критикалап айтканда шуны айтты. Ничә ул менә монолога менеп ташлап карамады икән. Шундый ике җисемне. Аны билгеле без әйтик, һавадан каз мамыгы төшә икән җиргә, ул әкрен төшә инде. Аның авырлыгы әз. Тимер шарик тиз төшә. Әмма дә ләкин менә бу бик зур ялгыш булган. Аны аннан соңга табарак Галилей дигән галим насостан һаваны суытып чыгарып, шунда сынаулар үткәреп караган. Каз мамыгы да бер тизлек белән төшә, һава булмаса тимер шарик та бер тизлек белән төшә җиргә. Каз мамыгы һава каршылыгы аркасында гына әкренрәк төшә. Аристотель менә шулай итеп, ул шундай нәрсә ясаган. Аристотель әйткән, бушлыкта хәрәкәт мөмкин түгел дип. Космоста да ул буш түгел дип аңлаган космосны. Бушлыкта хәрәкәт мөмкин түгел. Аннан соң грек галиме Архимед бик бөек галим санала. Ул статиканы Евклид геометриясе шикелләргә төзегән статиканы. Механические проблемы. Архимед турында шундый бер риваят та бар бит. Аңа Сиракузның патшасы шундый бер задание биргән. Ул шикләнгән, алтын биргән нигә мастерга. Шикләнгән, моның саф алтыннан ясаган ул, яки көмеш кушып ясаган ташны. Таш бит катлаулы бит, аны күләмен исәпләп чыгаруга авыр. Ничек исәпләп чыгарасың күләмен? Күләмен белсәң, аны тикшерергә була, чөнки объемный вес или удельный вес известно было тогда тоже. То есть вес единиц объема известно было. Бу нигә биргән заданиене Архимедка, Архимед аны уйлаган, ничек моның табырга күләмен. Бір заман ваннаға кіргенде, ваннаға суны күбірек тұрғанда, су ваннадан қырыға ағып шыққан. Бұл шыннан соң имеш яланғаш кейінше шығып жүгірген неге шағар бойынша таптым деген шешілесін таптым деп. Міне тожны тулы сауыттағына салып бара екен. Күпме су төгіліп суның күләме қадар тожынға күләме. Шунан белгілі. Тож суны қысып шығара тулы сауыттан. Үз күләме қадар. Түгілі шының қадар. Аны бит түгесіп түгіл, бүтін сауытқа жиып, күләмен гіне ұшып қара келер. Неше дейік тұрғанына тәгәтек үйіңіз. Мына шулай тұрып, ол тожның күләмен тапқаш, аннан соң ауырлығын тапқаш, ана енді саф алтыннан ма, яки күміш қышылған екен дей жеңіл, аннан соң білінген. Бұл Архимед та Аристотель да алып ярышына ұзақ яшәгәннәр. Алар әйтик, Аристотель бұл қадар ұзақ түгел, конечно, 62 яшьтә, Архимед 75 яшькә кадәр яшәгән. 73 яшькә кадәр. Безнең ерга кадәр. Греклар түрлі күзәткәннәр күк йөзен. Аннан соң күк йөзендәге җисемнәрнең хәрәкәтен тасвирлау өчен, әйтик, расписывать өчен, алар нәрсә уйлап тапканнар. Җир гадәмнең үзәгендә, аның тирәсендә
Шундай сфералар әйләнә. Сфералар әйләнә. Оларны әйткәннәр, олар ничәгә җитә дип, да? В общем, Архимед 56, Архимед түгел, Аристотель 56 сферага кадәр җиткерде. Менә шулай Кояшның җир тирәсендә әйләнә дип, Айның җир тирәсендә әйләнә дип, аннан соң бүтән планеталар әйтелгәндә, йолдызлар ничәгәндә, шуларның итү өчен 56 сфера ясап куйганнар. Җир тирәсендә һәрберсе үзенчә әйләнеп, һәрберсенә беркетеп куелган, әйтеп, Кояш анда, Ай беркетеп куелган. Менә шулар әйләнеп йөриләр дә, шул аларга бирә. Безгә күзәтү нәтиҗәсен бирә. Шуларның әйләнеп. Менә бу тавын үрнәк булып тора. Ничек борынгы галимнәр, ничек ялгышканнар бар. Бу бит менә хәзерге мәктәп баласылар белә инде менә, балай түгел икән. Алар менә шуны башта ул булган ул сфералар 20-дән артык. Аны 56-га да үстерергә мәҗбүр булганнар. Теге теория бит бу. Теория ул практиканы сурәтләргә тиеш. Северо-Западная Индия. На территории арабского халифата начала складываться научная традиция. 9 и 12 века – период наибольшего подъема развития науки в арабоязычных странах. Багдад, столица халифата, превратился в крупный научный центр со школами, библиотеками и находящимся под покровительством халифа Домом мудрости. В 9-10 веках здесь трудилась большая группа ученых, переводчиков и переписчиков, которая работала над переводом и комментарием произведений Платона, Аристотеля, Гиппократа, Евклида, Архимеда, Птоломея. Переводы с греческого и сирийского языков в значительной части античной научной литературы во многих случаях были единственными источниками, по которым Западная Европа смогла познакомиться с античной наукой. Мында ассызыклап инде гарәпләр саклап калган элекке гыйлемне Европа өчен дип. Бүтәнчә булса югалган булыр инде. Европа үзе шундый белгенлеккә төшә, шундый түбәнлеккә төшә. Алар бөтен нәрсәне югалып бетә, югалтып бетә. В науке стран ислама на первый план вышла вычислительная математика, арифметика, алгебра, приближенные вычисления, учения о числе, тригонометрия. В этих областях значительно был превышен уровень, достигнутый в свое время александрийскими учеными. Александрия, Египет, Тайну. Значительное развитие на Востоке получили астрономия, оптика, химия. Целый ряд исследований ученых стран ислама посвящен важной области применения весов, определению удельного веса. Удельный вес – это вес единицы объема. Преимущественно металлов и драгоценных камней. Точное определение удельных весов позволяло отличать чистый металл от подделок, например, чистое золото от сплава золота и серебра, устанавливать ценность монет, выявлять подлинность драгоценных камней. Наиболее знаменитые ученые стран ислама: братья Бану Муса, Сабит ибн Корга, Ал-Бируни, Абу Али ибн Сина, Амар Хайям, Ал-Хазини, Ибн Рошд и другие. Эти ученые были энциклопедистами. Автор капитальных трудов по математике, астрономии, истории, географии, минералогии – это Ал-Бируни. Философ, врач, естествоиспытатель и поэт Абу Али ибн Сина и другие. Ученые стран ислама назвали механику Ильм Ал-Хияр, то есть учением о хитроумных приспособлениях, что представляет собой дословный перевод греческого термина «механик». Раздел о механике входит в состав большинства средневековых восточных энциклопедий. Кораблестроение, военное дело, поднятие тяжестей, вода для поливки полей – везде использовались достижения механики того времени. Ал-Бируни в своих трудах не выделил еще ни понятия ускорения, ни понятия скорости в общем виде. Однако его исследования были существенным шагом в этом направлении. Эти идеи не получили, однако, дальнейшего развития в средневековом Востоке и возродились уже в Западной Европе 3 столетия спустя. Следует отметить, что все знаменитые ученые исламских стран Средневековья наряду со светскими науками были большими знатоками религии ислама. То есть
религиозные знания и светская наука в те времена в странах ислама находились в тесном взаимодействии. Вот это, значит, 9-12 века, это расцвет науки исламских странах. Язык науки был арабский, и международный язык был арабский. Ну, кратко остановлюсь, механика средневековой Европы. Сдвиги в науке и технике Запада начались с конца XI века. Качество, часовое дело, мельница, красильное дело, металлургия, оптика и так далее получили существенное развитие. Появились водяные мельницы, чуть позже ветряные, появились механические часы, получили развитие изготовления военного снаряжения, кораблестроения, градостроительства, создавались крупные гидротехнические сооружения. До этого времени все образование и науки были под патронажем церкви. В XI веке стали появляться светские школы, а в XIII веке были открыты университеты новые. В Болонье, Париже, Неаполе, Оксфорде. В XIV веке университеты были открыты в Кракове, Вене, Пизе и так далее. Но науки и образование оставались еще под надзором церкви. Языком науки был латинский, хотя латинский язык, народ уже не существовал, но вся наука, так сказать, изучалась, излагалась как бы на латинском. В XII-XIII веках европейская научная литература обогатилась большим числом латинских переводов с арабского и греческого. Вот обращаю ваше внимание, так? Европейская научная литература обогатилась большим числом латинских переводов с арабского и греческого. Это 12-13 века. Термин механика понимали в весьма широком смысле. Например, в сочинении Гуга, это 1096-1141 годах жил этот ученый. В механику включались текстильные дела, изготовление оружия, охота, мореплавание, земледелие и тому подобное. Фактически вся область технической деятельности человечества. В книгах, носивших название «Механика», рассматривались практические вопросы и элементарные теории 5 простых машин: рычаг, фалеспас, клин, винт и ворот. Однако уже в 12-13 веках появляются сочинения, посвященные механике, статике, кинематике. Этому способствовало опять переводы греческих, сохранившихся в арабских переводах и собственных арабских научных источников. То есть теоретические знания получили опять в Европе начало от переводов арабских источников. Фундаментальные понятия кинематики, такие как мгновенная скорость и ускорение, появляются в XIV веке. Следует отметить наличие многочисленных заблуждений в теоретических трудах и очень сложный характер изложения сути рассматриваемых проблем. Вот, например, такое понятие появилось – импетус. Значит, был такой ученый Бульдан, он что говорил? Он что писал? Вот, он писал вот так. Бог в момент творения сообщил небесам столько же и такие движения, какие существуют и сейчас. И, приводя их в движение, запечатлел в них импетусы, благодаря которым они затем двигаются равномерно, поскольку это импетусы, не встречая сопротивления, никогда не уничтожаются и не уменьшаются. То есть он импетус считал как свойство, вот такое же постоянное свойство движущегося тела, как магнитные свойства железа. Вот магнит, он постоянно имеет свои свойства, так сказать, магнитные свойства. Также он, значит, вот это делал. Теория импетуса резко выступала против идей Аристотеля и его комментатор Ибн Рушда. Ибн Рушд – арабский ученый. С идеями Аристотеля тоже произошло вот что. Сначала Западная Церковь была против идей Аристотеля. Значит, то есть не воспринимал их. Потом они были догматизированы, и кто выступал против идей Аристотеля уже, называли еретиками. Вот так. Сначала против, потом догматизирован. А если получив название еретика, недолго было и загреметь в костер, так сказать. Видали ли ученых?
Средневековая наука была оторвана от практики. Но там не было научного застоя, как некоторые думают. Были подготовлены условия, приведшие к эпохе Возрождения. Следует особо отметить, что как отдельный человек, так и все человечество во все времена пытались приблизиться к истине, насколько это позволяло окружающие условия. Человек всегда напрягал свой ум в этом направлении, был любознательным. Ну вот, к слову сказать, даже Аллах айтқашта 7 класс білімді бабайлар да, аларның да өз теориялары бар. Алар сөйләшкәндә үзләренең теорияларын, ул теория примитив булырга мөмкин. Әмма дә ләкин аның дөньяны аңлатуга омтылышы бар. Менә ничек җир ул, менә ничек яз, җәй алышына, яз, кыш, көз, ничек көн, төн алышына, алар аны аңлатырга тырышалар. Үзләренчә аларның теориялары бар. Менә монда инде бу нидә Урта гасырлар Европасында уйлап табылган нәрсәләр, менә насос, пожар насосы, аннан соң менә музыкаль инструмент инде бу, музыкаль инструмент, мысы курчаклар театры инде, курчаклар театры там китегә лагыта. Менә монда су тегермәне әйтик, җир тегермәне, аннан соң механический шоссе дип әйттек. Алар бит чиркәүләр төзегәндә инде анда сәгатьләрне зур итеп тегендә башларга куя торган булган. Менә шунда төнлә Кремльдә дә бар бит алар. Тагын киттек, менә кызык кына нәрсә дип таптым инде мин, Египет пирамидаларының зурысы. Шуның кадәр ташны бит эшкәртергә кирәк булган, аны китерергә кирәк булган, аны күтәреп куярга кирәк булган. Түгел итеп. Анда безнең уйлавыбызча инде алар аны иң примитив юллар белән күтәргәннәр, әйтик, рычаг анда кулланып тегесе монсы. Әмма дә ләкин төрле фаразлар бар бу якка. Әйтәләр, элек булган шундый белемнәр, аннары аларны кешелек югалткан. Шуннан соң без аларны белмибез. Яңадан ачмыйбыз. Аңа ышанырга да була, чөнки менә үзегез уйлап карагыз, һәрберебез дип әйтерлек мобиль телефоннар белән сөйләшәбез. Әмма дә ләкин менә хәзер аның бөтен технологиясе юкка чыкса, документация бөтенсе. Аны белүче кешеләр юкка чыкса. Мин дә ясый алмыйм аны. Безнең арада бүтән кешеләр ясый алмый. Ул белем юкка чыгачак. Әле кайчан аны башарлар, ансы бүтән нәрсә. Шуңа күрә аңа ышанырга була. Менә бит тагын менә мондай бөек Кытай стенасы. Ул космостан да күренә дип әйтәләр. Бөек Кытай стенасы. Монда кешеләр куелган, менә аның менә аерым күренешләре. Монда нәрсәгә тукталып китәсе килә. Менә тау арасында шундый төзелеш алып барырга хәзерге вакытта авырлык. Шуның кадәр массаны бит күчерергә кирәк, куярга кирәк. Аннан соң тагын бер нәрсә бар монда. Менә мондай төзелешләр, алар әйтик, теге температура төшә, күтәрелә. Аннан соң фундамент дигән нәрсә бар. Даже менә зданиене төзегәндә дә фундаментның основание дип әйтәләр җирне. Аның каплаулы булса, шартлары, анда фундамент төзү бик авыр. Яки авышырга мөмкин, яки анда ярыклар барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә фундаментны бик бердән әйбәтләп төзергә кирәк. Икенчедән, төзүчеләрдә шундый нәрсә бар. Температурный швы и монтажный швы, то есть температурный швы и деформационный швы. Аны сез нидә дә күрәсез, трамвай юлында да рельс белән рельс арасында ара калдырырга. Җәй көне рельс озая, кыш көне тагын ул кыскара, чтобы рельс өзелмәсен дип, ул тагын шуша, ул ара зурая. Менә монда бит, менә бу стенаны төзү өчен бердән нинди монда фундамент төзү шартлары нинди авыр булган. Ничек итеп аны менә ярыклар барлыкка килмәс өчен фундаментны ничек итеп әйбәтләп төзергә кирәк. Монда бит тауда грунтның моның үзәкләре бөтенләй төрле җирдә төрле аны. Авыш җирләре бар, ниләре бар, дисәмез. Аннан соң шул деформационный шов ул кисеп төшәргә үстән җиргә кадәр.
алар мында көрінмей. Температурный шофинг фундамент қатыда кісіпше. Түзілме деп еткен сооружениені. Мына шулай. Тағын тігіндер кетеген тағын. Мына мұнда қара бастағын. Мына. Граниттан бұл первый, енді бұл не? Кімяғы Америка. Тағын біздікілер онда барып Американы ашқанша түзілген нәрселер ол цивилизация юққа шыққан енді. Мына мұнда бір нендей изілме де ек, неде раствор да ек, нәрсе де ек. Нешек көресіз тошланың гранит бұл. Нешек бірсіне бірсі түгел подгоняй етілген. Һәм шулай тұра. Неше ғасырлар бойына. Мына шулай. Тегінде Египеттағы Мысыр, Грецияда храм Аполлон. Мына бұл нені тағын Балалбек деген жер бар. Мына бұл әйтек блокны ауырлығы. Қазір мен сізге түгел айта алмайым. Неше ғана жасағандар, неше ғана ішкәткендер. Аны бір әлде қадыр аңлата алмай. Түгел ішкәтілген, ауырлығы бек зор. Но бедімі алып кете алмағандар енді. Қалғанның сында орнында. Тағын, тегіндері күшейдер. Мына тағын нәрсе айтып кетесі келе. Мұнда жол храмнар айтып, енді мына храмнар айтып, пирамидалар. Қазіргі заман сән қарашы бойынша бұлар бүтінесі де практик недерден шығып түзілген деп айтады. Түгелі болмаған. Мұға шоны талғын қиын ярышығына. Чөнки практикадан шығып, шондай зор-зор биналарына түзу барып шығар едім екен. Түгелі болғандарында. Аларның кәғаздары жоғалып біткен, пергаментлар бүтінесі жүкқа шыққан. Талын алға табарақ кетейгер, мына бет. Ол бет, колонналарына аны бет көп толайтып қояға керек еді. Алар кисеклерден тұрады. Бірсіне бірсі қойып, мінгіріп, ондан соң үстіне шуның қадар, тағын шуның қадар, тошы елге келіп кетеді, тұрсын үшін. Мына қазіргі заманға қадар тұралар беталар. Ана тегісі Рим отвезук, су өткәлге шенді Мысыр, Колизей. Мына бұл башня. Башня бұл менің ойлауымша софт темірден, мына қойыр Хиндистанда бар. Аны тағын өте алмайдар. Көгер меданик меді, мына неше ғаны ішлегендер, аны біле алмайдар, шулай ойлаймын. Тағын алғарақ кетеген. Тоқтатқа. Мына Мачу Пикчу ема. Бұл енді Америка индейстары салған нәрсе деп таулар арасында. Мына аның фрагментін көрсеткен егенде біз. Мына шондай түзіліштер бар, түзілмелер. Мына көресіз террасылар да мында. Оның қазіргі заман техникасы білінде. Пішлеп шығу, краннар, нелер анда бүтінесі әйтек. Бұл қайбірлері мүмкін түгіл деп табылады. Қайбірлері мүмкін түгіл, қазіргі уақытын өшәтіп. Нешік мына кіші қорық ол білен әйтек, анда тош балталар білен дегендей. Кем ішлеп бітірсін ана? Көп мұ уақыт керек ана? Бір ғажап бітірсін. Шуңа көре оларға бұла қайшандар цивилизация болғандыр ол, күшті цивилизация. Онан соң кішілер қырғиланғандыр ненде соғыс арқасында. Бүтінесін жоғалтып бітіргеннер, соңынан яңадан аяққа баса баштағандар, тегі бөлімлер уже жоқ енді. Оларға яңадан қайтарып алып бола ма, жоқ ма, асып өтермесе. Тағын бір жұртшылық болса, біздің болған бөлімлер тағын жоққа шығайын. Кіші тағын қырғайға айленейін. Онан соң тағы шаққаты берешек әлін. Қоян кеп шыққан бұл ақ мәшет деп. Мына ең біріншісіне қайтайық әлі. Бірінші плодапқа, бошына қайтайық. Мына мұнда тоқталысын келемін. Клин. Мына тоқтатта, мына клин. Көбіз ауыл жерінен шыққан кіші, өтін жарған кіші. Өтін жарғанда бұтақлы кесектеріне колун деп етәрін, шылай бет. Мына мысаның колун еңді.
Мына ул өйрәтә. Монысы балта инде әйтик, балта. Бутаклы нигә бүкәнгә балтаны каптырсаң, аны суырып та чыгара алмыйсың. Шул вакытта әйтәсе килә, менә без суга торган көч, ул бу ничек кенә очлап, шулай зуррак бу якка тарала көч. Монда кичерәк монда. Ничек соң алай булгачында без калын белән жарабыз, балта белән жара алмыйбыз, әйтик нине бутаклы бүкәнне. Аның сәбәбе менә нәрсәдә, менә монда күчегә. Менә кайсы вакытта урысча әйтәм инде, путают прочность и жесткость. Катылыкны ныклык белән бутыйлар. Менә күпме катырак дип уйлыйк, шул кадәр ныграк әйтик. Күпме йомшаграк, шул кадәр зәгыйфрәк дип уйлыйк. Менә монда аның киресе китерелгән. Менә бу йомшак материал. Ул менә бу пешмәк белән билгеләнә. Менә бу каты материал. Менә пешмәк зур монда, каты материал. Ләкин каты материал җимерелгәндә, менә бу җимерелгән нокталар менә, җимерелгән нокталар. Каты материал җимерелгәндә аның деформацияләре әз. Йомшак материалны җимерү өчен деформацияны күп ясарга кирәк. Утынның җепселәрен аерырга кирәк әле. Алар бит бер-берсенә җавышкан. Деформация күп, аеру күп булырга тиеш. Анда эшнәклектә генә түгел, менә шул деформация күп ясарга кирәк. Менә шуңа күрә калын. Менә әгәр инде эшкәртәсегез килә икән каты материал әйтик, ташны, анда инде клинны балта шикелле итеп алырга кирәк инде, өстенә. Өстенә алсаң, әйбәтрәк эшкәртелә инде. Чөнки ул деформация әз җимерелә. Күп көч булганда. Клин өчрак булган саен як-якка көч күбрәк китә. Моннан сукканда. Аеру көче. Монда тагын, ярар, булар инде. Тагын тегендә көчи калды. Булар аңлап киткән әйттем. Менә бу механика фәненең балалык чоры турында гына сөйләп үттем мин сезгә. Ялгышулар. Монда ничек зур-зур галимнәр шулай караңгылыкта йөргән шикелле бер-берсе белән бәхәсләшеп. Әмма дә ләкин теге кырмыскалар төрле якка тартса да, йөк кирәк якка барган шикелле, процесс кирәк якка барган инде. Алла таба. Прогресс. Шулай дип аңлатыла. Аны теге әйләнеш юллары да булган, арка таба китү дә булган, таптан тору да булган. Әмма барып теге гомуми алга барыш булган. Хәзерге вакытта үзегез күреп торасыз, нинди генә менә бит ул космоска очу да бу механика. Космоска очу. Спутниклар механика. Ул механика биләре буенча шарталарга. Тигезләмәләрне кулланып, теорияны кулланып, шулай нәрсә. Бөтен бу ниләр безнең хәзерге алга китеш механикага бик бәйләнгән. Шул сугыш вакытында безнең авыл Казаннан 80 километр. Берничә көн ат җигеп бара торган булганнар. Авылларда куна-куна кышларын. Хәзер бит сәгатен бара, сәгатен кайта машина белән. Шыр-шыр, так сказать. Сәгендә монда. Менә бит ничек механика бара. Шул вакытта аның, конечно, зарар да кылды күп инде. Үзегез күреп торасыз, экологияның ничек икәнен хәзер. Саулыкка тәэсир иткәнне. Минем әйтәсе килгән сүз бүгенгә шушы иде. Җәмәгать, сораулар булса, булдыра алганча җавап бирмим.